Biz Kariyev ismindagi Татар дәүләт яшь тамашачы театрының Сүннәтче бабай спектакле премьерасына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Мен кунакларыбызны тәкъдим итәм. Кariyev исемендәге театр директоры Луиза Шарова, театрның баш режиссеры Ренат Аюпов, Камал театры актеры Асар Шакиров һәм Kariyev театры актеры Исаф Нәҗипов. Шулай ук монда иҗат төркеме дә бар. Алар хакында Луиза таныштырып китәр. Birinci sözünü Luiza sizge birimiz. Әйтәбез аларны. Менә таныштырып китер хәзер Луиза. Иҗат төркеме белән таныштырып китсәгез иде һәм ни өчен менә бу спектакльгә сез алындыгыз, шул хакта әйтсәгез иде. Хәерле көн барыгызга да рәхмәт килүегезгә. Безнең белән бергә булуыгызга. Иҗат төркеменә килгән вакытта монда менә утыра торган Әсхәр абый белән безнең Инсаф Нәҗипов, Kariyev театры актеры, алар үзләре дә әле сөйләгән вакытта әйтеп китерләр. Әсхәр абый безнең Сүннәтче бабай ролен уйный һәм икенче состав безнең менә Kariyev театры актеры Илфат Камалиев. Инсаф үзенең роле турында тулырак әле әйтеп китер. Иҗат төркеме безнең нигездә без Ренат Хәсәнович белән уйлаштык та яшь иҗатчыларны җәлеп итәргә булдык. Бу спектакльнең, бу инсценировканың авторлары да булар танылган инде яшьләр арасында үзенең исемен күрсәтеп тәгаенләп килгән драматург Булат Минкин. Менә ул сезнең арагызда утыра һәм спектакльгә без шулай ук җәлеп иттек. 20нче йөзбашы әдәбияты буенча бик яхшы белгеч һәм аны аркылыга буйлыга белә торган язучыларның берсен, ул Галимә дә, бу Ландыш Абударова, ул да сезнең менә арагызда утыра, ул монда шулай ук журналист ипостасында да утыра. Безнең иҗат төркеме арасында тагын сезнең арада булганнардан композитор Алмаз Асхадуллин. Шулай ук безнең бар әле хореограф, ул бүген кызганычка каршы килә алмады. Бу Алсу Мәхсүмҗанова, сез аны шулай ук яхшы беләсез. Ул дәүләт ансамблендә халык биюләре буенча белгеч. Һәм менә бу яшьләр белән бергә Ренат Хәсәнович Сүннәтче бабай әсәрен сәхнәдә тудыра да инде хәзерге вакытта. Ни өчен бу әсәргә алынуыбыз турында әйткәндә, монда Ренат Хәсәнович сезгә нигезлерәк итеп сөйләп үтәрсез. Мин театрга килгән вакытта бу инде репертуарга тәгаенләнгән булырга тиешле спектакль иде һәм Ренат Хәсәновичның бу еллар буе хыялланган, сәхнәгә чыгарырга теләгән әсәрләреннән берсе иде. Һәм менә бүгенге хәзерге менә бу яшь авторлар аны бер генә әсәргә нигезләнмичә, бер юлы Гаяз Исхакыйның 5 хикәясен алып, аларны үзара укмаштырып, шундый эксперимент ясадылар һәм менә бүгенге көндә Ренат Хәсәнович аңа баштан аяк күмелеп сәхнәгә әзерли. Ренат Хәсәнович, сезгә сорау, менә берничә әсәр дип әйтелде. Шул әсәрләрне атап китсәгез иде һәм бу әсәрне сәхнәгә кую ни дәрәҗәдә авыр булды? Кем инсценировканы әйттеләр инде, менә ни дәрәҗәдә, нинди катлаулыклары булды? Нинди үзенчәлекләре яки киресенчә? Менә бу иҗат, хәерле көннәр барыгызга да. Иҗат төркеме тагын безнең бер кеше әйтелмәй калды. Бу спектакльнең сценографы, рәссамы Булат Гыйльванов. Гыйльванов беләсез. Шулай яшь состав, яшь иптәш ул безнең. Менә һәр режиссерның үзенең яраткан авторы була. Кемдер, кайсыдыр режиссер Чеховка мөкиббән китә, кайсыдыр режиссер Островскийны, кайсыдыр режиссер Шекспирны ярата. Менә мин нишләптер Исхакый әсәрләрен яратам. Һәм үземнең иҗадымда һәр вакытта Гаяз Исхакый әсәрләрен төрле театрларда, үзебезнең театрларда да күрәсем килә. Аның кичкенә генә хикәяләрендә дә тулайым фильм төшерергә була. Гаяз Исхакый ул гади кешеләр турында сөйли. Гади кешеләр аркылы бүйük фәлсәфи
фәлсәфи масштаблы проблемаларны күтәреп чыгара торган автор. Менә мин шундый режиссер инде. Ваяз Исхакый әсәрләренә, аның прозасына, аның драматургиясенә гашыйк кеше. Шуңа күрә ничек кенә булмасын, ниндер 1-2-3 сезоннан соң яңадан мин Исхакыйга кайтып төшәм. Чөнки ул минем күңелемнең теләге Исхакый, ул мине гел канатландырып тора. Аның драма әсәрләре дә бик күп. Кәләпүшче кызын куйганым булды үз вакытында Сөннәтче бабай. Минзәлә театрында, Чаллы театрында Кәләпүшче кыз, Минзәлә театрында Сөннәтче бабай. Үзебездә тагын Сөннәтче бабай. Ләкин менә шундый букет ярдәмендә инде, ягъни 5 әсәр тупланган әсәр. Катлаулы әйберләр булмады. Әйтәсем килә, тиз эшләнде, чөнки сценарийсын уже труппа чыкканчы ук Булат белән Ландыш төгәлләп бетерделәр. Монда төгәлләп бетерделәр, ләкин менә репетиция барышында булды шундый вакытлар җитми, драматургический материал җитми. Ягъни ситуация бар, а диалоглар җитмейді. Шуңа күрә bir эпизод эшлибез дә, Булатка шылтыратам мин, яисә Булат язайны үзенчә ул рус телендә инде. Шуннан соң Ландышка шылтыратам, Ландыш үзенчә инсценировать итә дә, тәрҗемә итә дә, шундый теге Шекспир театры кебек. Шунда ук языла, шунда ук уйныйлар, шунда ук корректур эшлиләр. Шундый процесс булды. Ягъни әле хәзерге көнгә кадәр безнең әле процесс бара, по драматургия туплау процессы хәзерге көнгә кадәр нокта куелып бетмәгән. Чөнки 5 әсәр, аларны бер-берсе белән бәйләү, Сөннәтче бабай Корбанколый аркылы ул бик авыр әйбер. Һәм ул артистларга да бик шундый зур теге экзамен кебек булды. Чөнки 5 минут эчендә шушы кичкенә хикәянең бүтән проблемасын, нечкәлеген тасвирлап бирергә кирәк. Вакыт бик кысан, ләкин менә шушы әйберне аңлап, безнең артистлар Әзгар абый аркылы, ягъни Сөннәтче аркылы, Илфат Камалиев аркылы, менә шундый целый бер ни булды. Тәҗрибә. Теге авырлыкларны кичерү, менә башка әйберләрне мин күрмәдем, авырлыклар кичерү. Рәхмәт, әле сорауларыбыз булыр. Әсгар абый, сез бу чакыруны тәкъдимне ничек кабул иттегез һәм үзегезнең ролегездә менә сез Сөннәтче бабайның фаҗигасын ачып бирергә теләдегезме, яки башка мәгънә салырга теләдегезме тамашачыга? Артист язмышы бик кызык бит ул. Аның сиңа бирсәләр уйныйсың, әйме? Бирмәсәләр уйнамыйсың. Ну син күпме талантлы бул. Синең талантыңны бер кеше дә күрмәячәк. Чөнки сиңа әйтәсең, бәлкем шушы кеше белән эшләп булмас микән дип. Шушы Сөннәтче бабайны мин фильмга төшерергә тәкъдим иттем. Мен әйтәм, беренче мәртәбә өчен татар фильмын эшләгез. Ничек булган ул татар халкы? Ничек яшәгән? Ни өчен шулай булган? Шул турыда эшләгез дип, менә Ринатка мин әйтәм, Ринат үскән мәйдә инде. Шушы фильмны эшлик. Шуннан соң Ринатның абыйсына әйттем. Мәскәүдәге беләсез инде, Равил хәзрәтне. Равил хәзрәткә әйтәм, Равил хәзрәт син инде ярдәм ит, бу фильмны эшләргә дип. Шуннан вакыт узды. Тагы акчалыкларын төшә башлаган Ринат белән эшли башладым да, Ринат мин әйтәм, әйдәле. Ну, эшлигән ди шушы әйберне мин әйтәм. Ну, нәрсә инде сиңа? Ну, менә вакыт узды. Бер вакытны Ринат миңа әйтә, Әсәр абый миңа Мәскәүдән килде шундый гран, Исхакыйны театрда эшлисем килә ди. Әгәр инде теләгең булса, кил, әйдә, бергә эшләрбез ди. Ну, әлбәттә, минем өчен инде мондый әйтү бик зур хөрмәткә мин итеп алдым аны. Ләкин мин укыгачын әлбәттә кабул итә алмыйм. Мин бит әсәрне кабул итәм. Режиссер бит ул бу әсәрне генә эшләмәгән. Исхакыйның генә әйттеләр бит, сез бит мәгънәсен аңламадыгыз. Төрле әсәрләрне кертеп, байытып, мәгънәсен җиткерү ул икенче әйбер.
Siz uylagan bir түгел ул. Менә әгәр дә Гаяз Исхакыйна булганса, siz әйтерегез, да бу аның әсәре фәлән. Ә инде бөтен әсәрләреннән эшләп, Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай аркылы бирүе, җәмәгать сезләрне әйтәм бит, сез аны торган кешеләр түгел, аның мәгънәсен. Ну, шушы мәгънәне җиткерә торган әйбергә артистларны өйрәтергә кирәк бит әле. Шуңа ниту ул бик шундый әйбер. Инде Сөннәтче бабай турында әйткәнче, Гаяз Исхакый турында әйтәм. Чөнки мин аның бөтен әсәрләрен яздым радиога. Һәм татарчага эшләттердем. Ни өчен? Чөнки сез укыганда аңламыйсыз аны. Сезнең ишә яңгырамый ул, менә бүгенге телдәге күк. Ул икенче төрле яңгырый. Шуңа күрә аларның өстенә үз хәрефләрем белән үзләрен төзәтеп, мин аларны яздым. Менә шунда язганда инде мин аңладым. Кем булган ул Гаяз Исхакый? Әгәр дә Гаяз Исхакыйны укыган булсалар, безнең язучылар, алар бер башка үстен булалар иде. Бер башка талантлы булалар иде. Социалистик реализмдан түгел, әдәбиятның биеклегеннән, үсешнең. Социалистик реализм дигән сүз бит ул шушы системаны исбат итү өчен эшләү, аның биеклеген ачырга тырышу. Ә бында Гаяз Исхакый ача bütün dünyaga xas yolunu edebiyatdagi büyüklük. Şuşunu аңлаганнан соң, көңілімде ул кешегә минем хөрмәтем, әле дәүләтне торгызу өчен генә түгел. Ул бит үзе әйтә, татар дәүләте булмаса, татар халкының киләчәге юк ди. Һәм бик дөрес фикер. Һәм иң гаҗәбе шунда, әле инқираз дигәнен яза бит. 200 елдан ул татар бетәчәк дип. Ни өчен бетәчәк? Çünkü Urus dünyasını anlamaganга bitecek diye yazar. Şimdi biz hadi Urus dünyasını anlagaç bitkeni biz anladık. Buna bit nerse bara. Şuna göre min gül uyluyum hem şulay kabul etem. Gayas Исхакыйны anlagan kişi Tatar milletinin yazmışın anlatırgan kişi. Nur etkençe artistga şulay bana Türkiye. Birseler Xuday Teala vermeseydi. Şulay ötüp gider. Lakin bu ayıbırını min uqaşta barış kilemindi конечно. Миңа жеңілдерек болады, ана шул Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай әсәрен эшләсәләр. Менә шул әсәргә эшләнгән булса, инде бөтен әдәбияттагы булган көчен күрсәтергә тырышу, аны күтәрү, ул максатка ирешү артистлар тарафыннан икенче уенны кабул иттерә. Әле ул сез андый уенны күргәнегез юк. Ул мәгънәне. Ни өчен? Чөнки әйтәм бит, кашан шушы көйгә бара ул агым белән, анда җиңел була. Кашан син һәрбер бик әсәрдән бер үзек, бик әсәрдән бер үзек, бик бер әсәрдән үзекләрне тизеп, шушыны күрсәтә алу ул икенче әйбер. Бездә андый әйбер булганы юк әле. Рәхмәт. Илсаф, сез Сөннәтче бабайның дәвамчысы, ролен башкарасыз бит инде. Сез үз чиратыгызда менә нәрсә җиткергә теләдегез? Буыннарның менә бу üzülüğün әллә киресенчә дәвамчылыгын күрсәтә алдыгызмы, күрсәттегезме, нәрсәне, нинди максат куелган иде режиссер тарафыннан? Һәм ничек гомумән кабул иттегез бу рольне? Минем өчен бу роль беренче әсәрне укып чыккач та бик җаваплы, бик авыр тоелды, чөнки Әсгар абый белән эшләү беренче көннәрдә әле бик теге куркып кына, ничектер нинди дәрәҗәдәге артист һәм мин әле кичә генә училище бетереп килгән бер шәкерт Әсгар абый белән бер сәхнәдә уйныйм һәм мин бик курыктым башында Әсгар абый белән теге ничек дип әйтим, үз-үзеңне сәхнәдә тотырга да анда әллә ничек теге дөрес әйттем микән, ялгыш әйтмәдем микән, репликалар ниләр тегесе монысы. Һәм хәзер Аллага шөкер нәрсәдер килеп чыга кебек. Образ бик катлаулы. Бабайның шәкерте, мирас саклаучысы, татар халкының дәвамы. Минем җилкәләрдә йөкләнгән дип әйтик инде. Һәм шуның өчен кулларны ничек дип әйтәләр, җиңләп эшлибез. Сызганып. Рәхмәт.
Рахмет. Сорауларга көчек, нинди сорауларыгыз бар? Юкмы ни? Һәм менә минем өстәп әйтеп үтәсем килә, шуны да. Без инде бу материал, бу әсәрләрнең тезмәсе, ул шактый зур, шундый үзебезнең мирасыбыз, үткән, бүгенге без киләчәгебез турындагы сорауларны күтәргәч, без гомумән бу әсәргә интеллектуаль якын килүне һәм аңа тамашачыны кертеп җибәрүне дә шундый интеллектуаль формада эшләргә ниятләдек һәм безнең 21 көнне пресс-показ вакытында һәм 22 көнне премьер вакытында фойеда күргәзмә эшләячәк. Ул булачак Нәҗип Нәккаш шәҗәрәләреннән тупланган күргәзмә. Һәм шул ук вакытта безнең хәзерге вакытта менә әзерлек бара. Милли музей, Татарстан Республикасының милли музее белән туплыйлар, безгә китерергә әзерлиләр уникаль экспонатларны. Ул да булса, без әле спектакльгә эшкә керешкән генә вакытта милли музей белән элемтәгә кереп, шундый сорау бирдек. Бармы сөннәтче бабайлар белән бәйле нинди дә булса экспонатлар, бармы нинди дә булса шәҗәрәләр, һәм безгә фойега китерәчәкләр уникаль, әле моңа кадәр бер тапкырда, бер кайда да киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителмәгән экспонатны, ул да булса сөннәтче Габдулла бабаның 19 гасырга караган мөһерен. Без аны куячакбыз витринага, аны карарга мөмкин булачак һәм шулай ук шул чорга караган шәҗәрәне. Һәм шул көнне журналистлар килгән көнне безгә һәм премьера көнне ишетергә мөмкин булачак бу экспонатның тарихын, кайда тапылган ул, кайдан алып киленгән, музейга кем теркәгән аны. Без сезне менә таныштырыр өчен шушы экспонатлар белән чакырдык. Милли музейның музей экспонатларын теркәү һәм саклау буенча генераль директор урынбасарын, сезгә ул бик тә таныш кеше Лилия Илевна Саттарова. Ул менә шушы фойеда инде безне шәҗәрәләр тарихына һәм экспонатлар тарихына да орындырачак. Рахмет. Сораулар бармы? Милләт язмышы дип сөйләштек бит инде, әле генә язучы бу очрактагы Сакый әсәрендә шундый символларны куллана, мәсәлән, янында миләш үсеп утырды дип әйтә ул. Милләт язмышы буларак символлаштырыла бит инде. Менә шундый символлар, язучы биргән символлар спектакльдә дә буламы? Шул ук менә каен, анда миләш, күлмәген киеп йөрде, казакин киеп йөрде дип әйтелә әсәрдә. Менә сез әйткән, менә бу символик объектлар Минзәлә театрының сценографиясында бар иде. Анда миләш, как сез әйткәнчә, метафора гына түгел, как тере агач шушы дөньяны күрсәтеп, ягъни ул яңгырда ул шушы халыкны ул каплый үзенең яфраклары, миләшләре белән, кай вакытта аның ниләре, миләшләре куелып ул халыкны нитә. Ягъни это был особый такой сценографическое решение. Бу очракта такой лаконичный сценография уйлап тапты Булат Гыйльванов. Ул күпер, узун күпер ул һәм йорт. Менә шушы күпер басма юл һәм йорт, сөннәтче бабайның йорты, ул да күрсәтелмәгән, теге бытовой көнкүреш йорты итеп түгел, ә ниндидер төрле традициялар сакланган орнаментлар, капка обрамлениясе, һәм шул капкага төрле традицияга, татарның милләткә хас булган төрле орнаментар, шундый посыллар бар. Менә бу спектакльдәге тамашачыга җиңел булмаячак, чөнки залның, менә бу стерен ачыйм әле, залның уртасыннан басма булачак. Ул 2 метр киңлеккә һәм 7 метр ул тирәнлеккә. Ягъни артистлар, сөннәтче бабайга килгән менә бу персонажлар тамашачыларның баш өстеннән баралар. Ягъни ниндидер алар тамашачылардан чыккан менә бу геройлар, Остазбикәдәге ул әле өйләнмәгән иде.
әсәре, Кәҗүл Читек, Сөннәтче бабай, Инкыйраз әсәрләрендәге геройлар халыктан чыгып, менә шушындый уңайсызлык тудыра, в кавычка, уңайсызлык тудыра, һәм кинәт кенә шушы урыннан басмага тамашачылар да менеп китеп, сәхнәгә чыгарга шундый мөмкинлек бар. Менә шушындый без басма эшләдек. Бу теге символик басма гына түгел, ә чын барлыкта без шушы диалогны тамашачылар һәм автор белән бәйләнүне шушы күпер басма аркылы эшләдек. Шуның аркасында безнең тамашачылар саны кимәячәк, чөнки без анда хәзер әйтәм 50-70 урынны шушы подиум өчен бушаттык. Тамашачылар урыны бушаттык һәм шундый бер кыен әйбер булачак инде, кыен шушындый. Менә сез әйткән ул теге метафораларны музыка аркылы тутырабыз. Музыка гади генә музыка түгел, менә бәлкем үзе дә әйтеп китәр. Безнең Алмаз Асхадуллин музыка көтелмәгән, киношный, ниндидер голливудский система белән татар милләтебездә теге югалып барган теге коралларны бәреп чыгара ул. Ну менә үзең бәлкем. Хәерле көннәр. Зур рәхмәт. Чыннан да бу спектакльдә мин шундый уен коралларны кулландым. Думбра, кылкубыз, курай, аларның төрләре дә. Инде дәф уен коралларысыз да булмас иде бу спектакль, чөнки монда инде дини компонентта көчле, рухилык та бар. Төрки мирасыбызга да якын моментларны музыкаль күрсәтергә теләдем. Әлбәттә, монда ситуатив сәхнәләрдә замана компонентларын кулланып, замана оркестр алымнарын алып, хәзерге тамашачыга якын форматта бирергә тырыштым. Шулай ук борынгы компонентны берләштереп, әйтәсем килә, җиңел эш түгел, ләкин сәхнә музыкасын гармонсыз, баянсыз, әзрәк шул борынгырак пласны күтәрергә теләгән идем. Ничектер килеп чыкты кебек. Инде анда махсус җырлар да булыр. Шул үзенең сөннәтнең бәйрәменә багышлап, сөннәтнең туена багышлап эшләнгән борынгы катлам бәйет, дастан форматларына яткан жанрларына сыйынып эшләнгән иде. Шуңа күрә миңа калса сезгә кызык булыр. Чөнки чыннан да мин шул мелизматик орнаментларны алып спектакльне тулыландырырга тырыштым. Кайбер кешеләргә сораулар тудырыр инде, чөнки аутентик татар музыкаль мәдәниятен тыңлап үскән кешеләр күп түгел. Күбесенчә без шул баян гармон музыкасын тыңлап үстек, чөнки аңа 100 генә ел булса да, мин күбрәк шул урта гасырның соңгы этаплары 16-нчы, 17-нче, 18-нче гасыр музыкаль катламына яткан идем. Әлбәттә, монда думбра, танбур кебек, дәф кебек уен кораллары кулланылган. Танбурларны инде суфилар кулланган, уйнаганнар. Суфилар шул кичкенә шундый орденнары булган, Нақшбанди тарикатлары, дәф һәм зикр кылганнар. Аларны инде Таҗетдин Ялчыгул да язып ала. Бу уен кораллары турында шулай ук Мәрҗани хәзрәтебез дә язып алган иде. Һәм инде аларны кулланмыйча, менә бу борынгы сөннәт традициясын, сөннәт туй форматларында, ничек шарык илләрендә кулланалар. Аларны без шул сөннәт туен үзебез актив уздырмасак та инде бүген. Мин аларны элек ничегрәк булган микән дип, шул уен коралларын кулланып ясарга тырыштым. Гомумән үземә бу зур тәҗрибә. Әлбәттә, бу уен коралларын барсын яздырга кирәк, сыйфатлы эшкәртергә кирәк, оркестр белән эшләтергә кирәк. Булар сәхнәгә дә килешергә тиеш, менә бу катламлы сценарийга да ятырга тиеш. Моның эше, конечно, хайран. Әлбәттә, Алла белер, барсы да җитешеп, без аларны
дәрәҗәдә сәхнәгә күрсәтә алырбыз. Рәхмәт. Рахмат. Тагын сораулар. Әйе. Минем сұрауым сізге, Ринат Хасанович, екі сұрауым. Сіз мына екінші тапқыр қоясыз Сүннәтші бабайны, дейме? Біріншісі мен тәледе қойғансыз деп аңладым, дұрыс аңладым, дейме? Қызғаныш мен қорағаным жоқ. Һәм менә ул әсәрдә анда қойғанда нәрсәгә басым ясалган негіз, һәм бу спектакльдә нәрсәгә басым ясыйсыз? Беренче сорау. Икенче сорау, мен бердә Әсхат абый сезне үпкәләтәсем килми, шулай да. Нишләп Әсхат абыйга тукталды сезнең сайлауыгыз, сезнең театрда да бит өлкән актер бар. Нәрсәдән чыгып сайладыгыз главный геройны? Рәхмәт. Минзәлә театры версиясендәге спектакльдә анда аның Сүннәтче бабайның поэтик спектакль иде. Ягъни бабайның Гөлйөземгә булган мәхәббәте, авыл тормышы күбрәк шул җирлеккә кечкенә генә әсәр булган, шул җирлеккә шундый акцент бирелде. Бабай һәм Гөлйөзем арасындагы булган шул нидә Сүннәт баш. Хәзерге Кариев театры версиясендәге спектакльдә әлбәттә без сөйләдек бит инде. Монда Гаяз Исхакый, ягъни Сүннәтче бабай Курбанколый герой гына түгел, ул автор. Это авторский. Бу очракта Әнәзгар абый шулай түгел башкара, монда ул персонаж гына түгел, Әнәзгар абыйның как милләтпәрвәр көчле гражданлык позициясе нык булган шундый шәхес, артист Исхакый автор аркылы алып бара. Исхакый как автор, Курбанколый һәм бу ситуация ул ярдәмчел генә әйбер. Шул позиция. Бу очракта без хәзерге җәмгыятьтән вазгыятны искә алып, аның сәяси ягын күбрәк. Чөнки хәзерге вакытта Курбанколый өчен һәр юлдан азган, юлдан адашкан һәр кеше дә аның үз баласы итеп кабул итә һәм ул аңа ярдәм итәргә тырыша, канат куя, үзенең улы мәхәббәте белән уларны ничектер теге кирәкле юлга этәрә торган шундый шәхес Аксакал, ил агасы кебек иттереп, менә шушындый зур масштабный линияда алып барылды. Ни өчен? Позиция үзгәрелде. Димәк, минем позиция үзгәргәнгә күрә, монда көчле сәяси шундый акция кирәк иде. Әсгар абыйны без беләбез, ул үзенчәлекле артист, ләкин ул аның гражданлык позициясе милләткә карата, үзебезнең телебезгә карата, аның көчле нык позициясе бар. Ул шушы көчен мин шушы Курбанколый персонажына берләштердем һәм ул көтелмәгән спектакль булачак. Монда Курбанколый бөтенләй юк, ә монда автор сөйләшә. Автор сөйләшә тамашачылар белән. 100 ел элек булган проблемалар, Исхакый язган проблемалар хәзерге көндә дә актуаль. Һәм бу актуальностьны Әсгар абый көчле итеп башкара белә. Шуңа күрә мин Әсгар абыйга конкретно бу спектакльне куярга алындым. Башка кешегә түгел, Гали Петровичка да түгел, Вали Галиевичка да түгел, именно Әсгар Шакиров булган чиракта. Ни өчен Илфат Камалиев безнең? Илфат шулай Татарстанның халык артисты, шәп беләсез. Аның багажында күп кенә шундый комический персонажлар, күбрәк шундый герой-любовник. Миңа бит Әсгар абый типындарак шундый артистны тәрбияләргә кирәкме? Аны кем эшли ала? Әлбәттә Әсгар абыйның ярдәме белән. Ягъни шундый бик артист шушы бер рольгә куеп, алар бер-берсеннән өйрәнәләр. Миңа да, минем труппага да Әсгар абый статусындагы көчле артист кирәк. Бу көчне, бу энергетиканы кем бирә? Әлбәттә Әсгар абый. Шуңа күрә миңа бу спектакль эчендәге сюжет эчендәге преемственность кына түгел, ә театр эчендәге, ягъни бер Улпат театр, Камал театрының психологик юнәлештә эшләгән Щепкинчылар буынында булган психологик актерлык осталыгы безнең театрга да күчү кирәк иде. Безнең театрга да.
Һәм бу очракта аны Илфат Камалиев та үзенә сеңдерде, менә яшь артистлар да сеңдерде. Нәтиҗәдә шундый бик кызыклы тәҗрибә туды. Ул тәҗрибә, диалог туды. Һәм бу кирәкле әйбер иде. Монда мин шушы сфер задача дигән әйбер бар. Мин шул әйберләрендә күздә тоттым. Ни өчен Әсгар абый кирәк иде? Ни өчен Әсгар абый как шәхес буларак? Әсгар абый понятно, ләкин актерның тәҗрибәсе шул кадәр нык, көчле, ул вирус безгә керде инде хәзер. Ул яхшы актерлык, психологический, актерский, русский психологический школа, ул безгә нык керде. Һәм мин шуңа нык куанам. Илфатның менә үсешенә, чөнки ул хәзер драматик рухта да хәзер аның көчле ниләре килеп чыга башлады. Яшьләр Әсгар абыйның шушы уйнау манерасына кызыгып, зур менә шушы ай ярым эшләгәндә тәҗрибә алдылар. Бу минем өчен бик кирәкле әйбер иде. Пьеса өчен генә түгел, ә театр өчен кирәкле тәҗрибә иде. Әйе, без лабораториялар дип лаф корабыз, менә бу лаборатория, менә бу артистка шәп ни бирә, фәлән бирә, тегенди нәрсәләр, экспериментлар, ләкин менә шушы Әсгар абый типындагы бер артистны театрга алып килеп, үзебезнең артистлар белән ниндидер бер спектакль уйнаганда, ул лабораториялар, ул кирәкмәгән экспериментлар сразу юкка чыга. Чөнки шундый типтагы артистларның актерлык осталыгы, тәҗрибәсе белән бөтен лабораторияны җиңәргә була. В кавычках говорю, в кавычках. Рахмәт. Сораулар бармы? Бәлки без сүз бирәбез Илфат Камалиевка. Менә бу әйтеп китәсезме, менә ничек сез бу тандемны кабул иттегез, нәрсәгә өйрәндегез һәм бу гомумән бу спектакль хакында? Ринат Айсилетте. Мин бик тә шатланам, әлбәттә инде тәҗрибә, әйе. Матур гына башладык. Әсгар абый ул нонсенс безнең өчен инде. Ул бик шәхес, әйе, чыннан да Ринатова 70-ле чыннан да аннан өйрәнәбез, тәҗрибә туплыйбыз. Ярдәм итә. Эшләр әкренләп бара инде. Нәрсәләр тагын? Шул. Мин теге өстәп кенә әйтим инде, Илфат, брас син туплы тор фикереңне әйме. Безнең 22 октябрьдә, Алла бирса, иншалла, Әсгар абый уйнаячак 22 октябрьдә. 23 Илфат Камалиев башкаруында. Һәм 24 тагын Әсгар абый уйнаячак. Әлбәттә, Илфатка хәзер репетициялар бик аз ләгә, ләкин ул Әсгар абыйны күрә. Әсгар абыйдан энергетика ала. Һәм ул үзенең ниләрен, байлыкларын уже әзерләп миңа күрсәтә башлады. Әсгар абый булмаган вакыт. Әсгар абый булган вакытта тыя үзенең бөтен уйлап тапкан приемнарын, актерлык приемнарын. Әйтәсем килә, структура бер, схема спектакльнең, ләкин ике спектакль дөньяга туачак. Ике спектакль. Әсгар абый версиясе һәм Илфат Камалиев версиясе. Илфат версиясендә ул җиңел әлмәндәр, ул тиз ишеп йөри торган, ул халыкка булган әйберен соңгыштанында чыгарып бирә торган шушындый илаһи бер карт. Илаһи бик җиңелчән ишеп йөри торган җиңел шундый теге мәгънәви яктан, аның шундый вариантта җиңел ул тиз күтәрелүчән. Әсгар абыйның масштаблы, Әсгар абыйның башка, аның тирәнлеге, менә шундый ике спектакль. Ләкин структура бер, мәгънәви яктан ул бер юнәлеш булачак, чөнки ике калибрдагы артистның энергетикасына корылган ике төрле спектакль булачак. Алла бирсә. Рахмәт. Сораулар бармы? Менә фишадагы кичү жанрны, бу жанрның атамасын эзләдек инде без. Мелодрама дисәм, мелодрама түгел бу. Драма дип әйтеп булмый, чөнки анда Корбан Колый үлемен күрсәтмибез, без ул ниндер биеклеккә китә, аклыкка, паклыкка китеп бара. Безгә ниндер жанрын табырга кирәк иде. Кичү, сәфәр кичү. Ягъни бабай шушы бу икенче тормышка сәфәр кичү өчен ул зур эшләр башкара.
зур эшләр башкара, күңел халәтеннән һәм милләтнең яшәешенә ул бик күп теге хәләл эшләр башкарып, кичү, менә мин русча әйтсәк, вот это такой, шулай дип үзебезчә шундый жанр уйлап тап, кичү жанр. Мелодрама да түгел, трагедия да түгел, драма да түгел, кичү. Чөнки спектакльнең манерасы да шундый, ниндидер юл агымы, ниндидер кичү кирәк, бер хәләттән икенче хәләтне табу кирәк, бер иптәшне икенче якка күчерергә кирәк. Ягъни менә адашкан бу Шәмси манда остазбикәләрме, кәләпүрче кызда камерләрме, аларны ничектер бер хәләттән икенчегә күчерергә кирәк. Кем шөгыльләнә? Бабай шөгыльләнә. Беркем түгел. Менә шундый кешеләр аз. Һәм бу кичүне бары тик шушы бабай гына эшли. Кичү дигәндә ул миңа калса тагын әле һәр шәхеснең, һәр кешенең үзе аша кичүе дә күздә тотыла монда. Һәм ул киңрәк масштабта безнең җәмгыять каршында, кешелек каршында, үз намусыбыз каршында һәм үзебезнең эчке кичерешләребез, нәрсәнедер көтүләребез, нәрсәдәндер ваз кичүләр аша да кешенең шәхесе нәкъ менә кешелек язмышы белән һәм кыдрәте белән тоташу ноктасыдадыр. Шуңа кичүдә күздә тотыладыр дип күз алыйм. Мин менә бу жанр форматына килгән вакытта һәм әлбәттә инде һәрбер куелган спектакль, һәрбер куелган сәхнәгә чыгарга алынган әсәр ул бит режиссер өчен дә, театр труппасы өчен дә һәм гомумән бөтен команда өчен дә үзенә күрә бер кичү. Шушы кичү аша без нәрсәләрнедер ныграк аңлыйбыз, нәрсәләрнедер без күбрәк уйымлыйбыз һәм ул нәкъ менә шул бик дөрес тәгаенләнгән сүз булып тоела миңа. Рәхмәт. Һәм спектакльгә керү QR-кодлар буенчамы? Ренат Хәсәнович әйтеп китте бит инде, ул алдан күрә биш итә. Әле QR-кодлар турындагы сүз кузгалганчыга кадәр ул сәхнәнең уртасындагы күперне төзеп, залның уртасындагы күперне төзеп, бу вазгыятьне тәгаенләп куйды. Без 50% зал тулган очракта QR-кодлар таләп итмибез. Бу бер бездә генә түгел гомумән, бөтен җирдә дә шулай хәзерге вакытта. Һәм тамашачыны көтеп калабыз. Рәхмәт. Булат безнең сөйләми калды. Бармы сораулар? Сораулар булмаса, рөхсәт итсәгез, мин кичкенә генә тагын бик бәләкәй генә бер анонс ясап үтәсем килә. Ана монда бер кыз бала кулын күтәрә бит. Әсхәр абый соравым сезгә булыр. Сез кыйразны телгә алган идегез, менә хәзер бит инде иртәгә дип әйтик, бер ай дәвамында халык санын исәпкә алу башлана, җан исәп. Аның нәтиҗәләре нинди булыр дип уйлыйсыз? Менә фикерләрегез, бәлки фаразларыгыз безгә кызык. Иртәгә инде шул чыннан да мәрхүмнәрне искә алу көне инде безнең өчен. Иң кайгылы, иң бәхетсез көннәрнең берсен без искә алабыз. Җыелабыз нидә, Тинчурин бакчасы янында һәр вакыт җыелган нидә. Шунда мин дә катнашам дип торам. Ну, иң кыразны мин инде аңлаттым, җәмәгать. Әйтәм бит. Гаяз Исхакый әйтә. Әгәр дә сез урысча белмәсәгез, урыстагы булган яхшылыкларны үзләштермәсәгез, урыста булган биеклекне ачырга теләмәсәгез, сезнең халыкның киләчәге юк ди. Без менә шушы дәрәҗәгә җиттек, урысның биеклеген дә аңладык. Урыс телен инде без хәзер урыстан ким сөйләшмибез, безнең халык урысларга өйрәтә, ничек сөйләргә кирәк урысча. Ләкин нәрсә үзгәрде? Үзгәрде үз милләтенең зурлыгын аңлау. Аның мәгънәсен һәм кем икәнен аңлату. Шуны ичке тойымлау, ичке горурлыкның татарның түбән булуы. Аңлашылды бит. Нинди түбән халык булдык без? Дөньяда безнең күп түбән халык бар микән?
Мен көз алдына кетіре алмаймын. Мен енді әр уақыт айтып келем. Қашан миллиондаған кіші өз милләтінен, өз тілінен бас кеше екен, ол халықтың шексен биік халық деп атайсың. Мына инқираз шушындай ата біздің үшін. Мына бұл инқираз. Әлі ұрысыны білмеу, әлі бек кішілі болмаған. Қашан өз милләтіңнен бас кешеп, өз тіліңнің түбәнлігін қабыл ету. Жаның, рухың білән. Мына бұл инқираз. Нәрседен келе ол? Чөнки татар милләтінің биіклігіне, рухына тәрбиеленмеген. Аны міне сіздің көп хатын қызлар тәрбиелей. Олар тәрбиелей балаларын айта. Сенің әтиің, әнейің, бабаларың міне шундай. Сен шушы биік милләтінің баласы. Сен бірнендей милләттен де кем түгілдей. Балаға оңната она. Шул вақыттағына қашан бәлекей балаға әнесінің Құдай тарафынан берілген бүтін рухи кіші салына екен, ол вақытта әлі татарын келешегі бар дейбіз. Қашан енді инқираз деп айтамыз екен, сөз де жоқ. Бұл заманда өзгерді тұрмыш. Бірнеше алмайсың. Чөнки теге заманда ол турда ойларға мүмкін түгілі. Қазіргі замандағы техника білән, қазіргі оралашу білән, бұл замандан шық. Ол екінші. Шоңа көре инқиразың мағынасын көшеріге һәм аңлатырға шушылай керек бұлар. Но менің көңілімде бір қала, қар бітірем. Көңілімде бір қала, әгер де татар милләтінде ішкі рухи ғұрурлық жоқ екен, өз милләтінің қадірін білмей екен, бұл милләтінің келешегі жоқ деймін әр уақыт. Мына менде әр уақыт естәсіз телевидение, радио, газет, журнал язам да айтам да, татар милләтінің ішкі ғұрурлығы болмағанда ол юққа шығашақ. Не үшін? Чөнки рус дәулеті біз яшәгән. Ол бізні ғұмыр бойы юққа шығарға тіледі, һәм ассимиляцияға құрды, бүтін үшін. Енді қазір соңғы шегіне жеткеш, енді мектеплерде татар тілін оқытуға қарсы келді. Мына инқиразның юллары шушы дәулеттегі, ол шушы милләтні юққа шығарының юллары һәм адымнары. Енді біздің өзімізде шундай халық екен. Біз шундый іреп юққа шығашақпыз. Рахмет, біздің қызғаныш уақытыбыз төгіліп келе біздің Шираттағы екінші матбуғат конференциясы болашақ, башланacak. Луиза, не дейдер Эғылан? Ике шимле белән генә әйтеп үтәм. Мин форсаттан файдаланып сезне шулай ук менә безнең Сөннәтче бабай премьералары булачак көннәрен әйттек. Һәм махсус аның өчен җыелып тормыйбыз, шуңа күрә генә әйтеп үтәсем килә. 26 октябрьдә Калеп кысаларында эшләнәчәк мин Шираттагы форматны карарга чакырам сезне. Бу безнең яшьләрне берләштерү, аларны театрга туплап, аларны театрда үз йортындагы кебек хис итәргә чакыра торган урын ул. Монда Әминә Миндиярова, сезгә инде таныш булган яшь режиссер, 3 бүгенге көннең күренекле шундый позицияларга дәгъва итеп килә торган 3 авторын, прозаикларны, Айгөл Абдрахманова, Алина Бекмуллина, Райнур Агламетдинов иҗатлары буенча, проза әсәрләре буенча шундый фрагментлар театрның төрле урыннары буенча йөреп, аларның иҗатына күмелә торган шундый фрагментлар эшләде. Без сезне аларны карарга да чакырып калабыз. Бу үзенә күрә бүгенге көндә нинди яшьләр бар, ул яшьләр нәрсә яза, нәрсә иҗат итә һәм нинди идеялар белән яши икәнлеген карар, ваемлар өчен бер мөмкинлек. Рәхмәт. Рахмет барыгызга да. Без матбугат конференциясын төгәллибез, сорауларны биреп бетерә аласыз. Рахмет. Ярый. Яхшы төгәллибез. Бик зур рәхмәт.